Жырларыға қушсағыз, мен жырлармын. Біріне гіне түгілі ай екені. Біріне гіне түгілі ай екені. Сәлем дуслар, бүгін бізде студиябызда қонақта еш талантлы шебер, матур жыршы Алина Давыдова. Сәлем дуслар. Сөйләп кетелі, нешек сен ижад юлына кіріп кеттің? Неше яшьтә менә ижадқа ғашық болдың? Бірінші шығышым менің 3 яшьтә иде. Әтне районы досым ауылы Сабан тойында. Мен аны бөтен жерде сөйлеймін инде. Менә шул яшьтән бирле дип әйтсәм ялгыш булмас. Һәм инде 6 яшьтән музыка мәктәбенә укырга кирдем. Аннан соң инде шулай иҗат юлым музыка мәктәбе белән бәйләнде. Аннан соң инде музыка көллияте, мәдәният һәм сәнгать университетын бетердем. Менә хәзерге көндә инде эстрадада. Син үзең керәшен кызы. Әйе, әни минем шын татар, ул инде ислам динендә дип әйтгәндә, әти минем керәшен. Вообще мин күбрәк ислам динендә. Теге ширкәгә барып мин теге шәмдә куеп кайта алам. Мәчеткә барып теге дога кылып та кайта алам. Менә шулай мин теге тәрбияләнгән дип әйтегез. Керәшен буларак син керәшен җырларын яратасыңмы, аларны җырлыйсыңмы үз иҗатыңда? Әлбәттә, керәшен халык җырлары минем өчен ул аерым бер шундый направление дип әйтәсе килә, юнәлеш. Чөнки керәшен халык җырларында үзенең бер ниндидер спецификасы бар. Татар халык җырларына карата һәм алар бик каты аерылалар татар халык җырларыннан. Шуңа күрә минем өчен керәшен халык йолалары, гадәтләр, гырыф-гадәтләре, җырлары гомумән йөрәгемдә аерым бер зур урын алып тора дип әйтсәм дөрес булыр. Ялгыш булмас дөресрәк. Иң яраткан керәшен халык җыры бармы? Суда балык, Башың кара буең Зифа, аннан соң инде безнең әтинең авылы, Иске Тәрбит авылының җырлары. Алар менә һәрбер авылда үзенчәлекле булып тора. Менә безнең авылда да шушы үзенчәлеге ул җырларда бар. Ул сүзләрдә, ул аларның көйләрендә чагыла. Менә сәхнәгә 3 яшьтә чыктым дисең, анда нинди җырны җырладың? Бик сагындым, алым егетен, юллар айрылды, калды өметем дигән җырны җырладым. 3 яшьтә. Эльвира Хайруллина репертуарында җырланган җыр. Менә шуны өйрәткәннәр инде, шуны җырлаган.